Bugün 4 aprel 2023 yıl Qataydan şuşunday 50 mm diametrda larjın plastinka aldım. Onun kalınlığı 1,5 mm. Ne için? Bir ay yarım kütkenimdir әлі bu gelgençe. И разметкалар ясадым ортасына. Үзәген табып, шулай керіне жеттім. Мұнда енді штамген циркуль қолданылды. Шушындай циркуль. Циркульдің баш-башында не? Бұл сызар үшін обычный линейка. И бізге керек мына бұл Мозер стена сағатының колесегін ясарға. Тішлерін ясап, колесегін ясап, мына бұл искісін алыштырыға керек. Не үшін ұрыны кесіп алып, тішлерін пластины қойып бұна эшләмейм. Мұнда бүтін тішлері де кәкірейі. Мен эшләр үшін алдан көрілбіз. Отвертка білән тығып, her bir kişinin туралап çıktım. Qaysı sınır aldığından qaysanın. Şunun için onu silikon bu колесикine alıştırmayı bulmayındı. Şunun için mine işini başlayız. Bugün birinci ölüşü. Ortasını tişip 5 mm mine şuşunday centerga bir gidecekmin. Ortasını tişip. Evet. Ondan sonra takarный станокта artık lişni 5 mm mekan indi bunda 50, bizge gerek 39-40 teresi diameter bu колесикка. Вот. Ortasını tekşep artık lişni plastinkana kольцосын alıp стащийтіп, ondan indi şuşuk centerda, şuşuk mına ben Hazır көрсеткен центрда отыртам подручник орнына станокта. Подручникның направлениесі фиксирователген, только алға артқа гына көчә. Шунда мына бу тәгәрмәшендә осыннан алып, көчәреннән алып, бу тәгәрмәшне икесен бергә исәбем ябыштырырга, һәр бер тешенә делительный головка юк. Болса да, аны делительный головка белән эшләргә специальный фрезалар кирәк. Ул да юк. Мин инде гадиерәк юлдан бармакчы булам. Шушы колесикны ябыштырып куеп, шушы дискка готовить ителгән диск өстенә и берәнтекләп тешне фреза белән токарный станокта кисеп чыгам. Шушы калка. Була инде бу искесе миңа калка формасында була. Шаблон дип әйтергә дә ярый инде урысча. Безнең татарча үзебезчә кулланылган үрнәк дип әйтегендә, үрнәк буенча мин һәрбер тишне кисеп чыгарга уйлыйм. Шуның өчен бу видеолар үзек булыр. Менә хәзер мин үзәген тишәр өчен инде видео включай итеп тормыйм. Аерым сверло белән үзәген тишәм 5 мм бу сверло белән. И менә бу центрга беркетеп станокка урнашкач тагын бер тапкыр включай итәрмен. Артык лишний кольцоны, менә бу кольцоны дип әйтим инде. Менә монда күренгән артык менә бу араны безгә кисеп алырга кирәк. Артыгын кисеп алабыз. Бу әле токарный станокта вертикаль эшләнелә. Аннан икенче этап була инде безнең горизонталь куеп бу тәлинкәне тешләр кисү. Шуның өчен бу видеоларны берәнтекләп мин куярмын. Сразу куймам, наверное, потому что кайчан эшләнелә әле билгесез. И эш биткәч тагын иң ахырда кичкенә булса да отчет формасында эшләрмен дип торам. Вот. Татарча сөйләшәм, урысча сөйләшүче информация күп. Безнең телдә техник дип әйтим инде, бу эш мәсьәләсендә төшерелгән видеолар юк. Урысча төшереп, мин акча эшләр өчен
Ясамын bu videolarni o'zimizning xalqqa, bir bolalarga, yoshlarga bir o'rnak bo'lar deb qoldirmoqchi bo'lam. O'rnak bo'lsin deb qoldirmoqchi bo'lam. Allohga topshirdik.